28 августта Вятка аланынан халық татар жыр ансамблі Құяш Көкмара аша Татарстанның баш қаласына шақыру бойынша зор бәйрәмгә юл тоттылар. Инде Татарстанға кіруге Көкмара қаласының қонақшыл кішілері тәмлүшкілер белән ашык йөз, якты күңел, зур хөрмәтләргә ия итеп каршы алдылар. Құяш ансамблен. Татарстан туган йортыбыз, шул биркенсендә сулавы, тауларыңнан бәхет җырыдай шаула бага чишмә сулары. Матур синең җәйге тауларың, матур синең язгы тауларың, шундый матур синең урманнарың, шундый иркен синең кырларың. Һәр халкыңны тигез яктыртып, байрагыңда балкый азатлык. Синдә тапты азат көн кебек, матур тормыш, бәхет һәм шатлык. Хәерле көн мөхтәрәм якташлар, хәерле көн хөрмәтле тамашачылар. Бүген безнең Көкмарада бик матур һәм сөенечле вакыйга. Безгә кунакка килделәр. Нократ авылы шәһәреннән Победа мәдәният сараенда эшләп килүче Құяш татар халык җыр ансамбле. Ансамбль 2008 елны оешкан һәм аның җитәкчесе, хормейстер, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Чыгышы белән безнең районнан якташыбыз һәм инде районыбызның иң данлыклы Вахит авылына туып үскән Рәйсә Минебай кызы Мухаммедшина. Җитмагый эшчәнлеге өчен Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем Киров өлкәсе татарларының төбәк милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы әгъзасы, Құяш татар җыры халык ансамбле җитәкчесе Мөхәммәдшина Рәйсә Миңнебай кызына бирелә. Татарстан Республикасы Безнең бүген бик истәлекле вакыйга, чөнки без алар белән бергә концерт куябыз. Аларның Казанга барышлары, чөнки алар республиканы чакырылганнар һәм шунда үзләренең сәнгатен, үзләренең иҗатларын Казан тамашачысына күрсәтәчәкләр. Шуңа күрә без бүгенге очрашуларыбызны иң матур, күркәм очрашу булып калсын дип, сезнең күңелләрдә бик җылы истәлекләр сакланып калса, без бик бәхетле булырбыз. Һәм инде бу ансамбль бик зур эшләр башкара үзләренең шәһәрендә. Халкыбызның югалып килгән җырларын, югалып бара торган җырларын тургызып, аларны өйрәнеп, тамашачыга җиткерәләр. Этнографик экспедицияларда җыелган нократ татарларының халык җырларын алар безгә тапшыралар. Һәм инде шушы ансамбльне бик рәхәтләнеп чакырабыз сәхнәгә. Сезнең өчен Назарат авы дигән җыр яңгырый һәм килен сөлгесе. Каршы алыгыз. Құяш татар җыр ансамбле сәхнәдә. Исәнмесез Көкмара, хәерле көннәр сезгә. Безнең Киров өлкәсендә Слободской районында Карина дигән авыл бар. Анда нократ татарлар яши. Без ул нократ татарларның онытылган җырларын үзебезгә язып алып, аларның үзләренә хәзерге чордагы яшьләргә үк яңгыратабыз. Шул җырларның берсе Мазары тауы. Аларда бик шундый бер тау бар. Аларның үзәк бәгырьләренә үткән тау. Менә шул тау турында җыр.
Yosh Tatar Şev Ansambli Nıfrat Ağlı Şekeri
Кояш татар халык җыры ансамбле Рәсәй күләмендә һәм республика күләмендә еш кына фестивальләрдә, бәйгеләрдә катнашып, лауреат исеменә лаек булалар һәм инде ул маркалар бүгенге көндә дә төшергәләр, һәрвакыт призлы урыннарны яулап торалар. Һәм алар еш кына күрергә була безнең ТНВ каналында. Бик уңышлы чыгышлары аларның Кавит Җавид һәм Аулаги телетапшыруында була. Һәм тамашачының мәхәббәтен яулыйлар. Ансамбльнең гармончысы Марсель Валиуль һәм аның тормыш иптәше чыгышлары белән шулай безнең райондан Кәркәвиш авылыннан. Шулай дип сәхнәгә яңадан без үзебезнең замандашларыбызны Кояш татар халык җыр ансамблен чакырабыз. Экспедиция материалы үзебезнең Малмыш районы Нысла авылында озын ки бар диләр, ләкин бер кеше дә белми ул авылда. Татарстанның мәдәният министрлыгы белән бергә ясалган бу экспедиция вакытында без ул кине Малмышта 91 яшьлек Нина апа җырлагандарына язып алып, үзебезнең ансамбльгә бирдек һәм без аның йөртүчеләре бердән-бер шушы җырны саклап калучылар.
Kıyaş, Tatar Halk Jır Ansamble, Nıkrat olanı. Sahne türünde Kıyaş Tatar Halk Jır Ansamble. Başağımız alkışlar bilen. Asla neylemiz olan şekilde basıp fırsatı gelir. Thank you.
Сәхнеде Кояш ансамблінің солисткасы, якташыбыз Ташлы елга авылы кызы Сәвия Ахтяова. Каршы алабыз. Якташыбыз Сәвия Ахтяова. Нурлы җиреннән, маллы җирен, яшәмәгә тыныч балкышларда, чәчәк исе килсен җилләреннән аклык кына булсын аккышларда, көндез назлы кояш, төнлә йолдыз, галәм белми синдәй гүзәл җенне.
Güllemse var sindegine sandıgaçlar jırı. Tuğan jirim Tataristan, Abdurrahman Hadiyev. Respublika günü olayından bizde bu konakta Kıyaş Tatar Halk Jır Ansamblı Nıkrat alanı Kirov ülkesi yetakchisi Tataristondan olib qozongan madaniyat xizmatkari yurtdoshimiz Raisa Muhamedsheva. Yevropa o'sha bilamiz madaniyat idorasi yetakchisi Nuriyev Ramil Borovich. Biz bu yerning ozod kishiları, o'stira biz baxit gullarin, erkin yomg'ir to'qay shi'rlari, biz kelibbiz saydash munlarin, jig'li bizning Tatariston dardlanib, o'sha bizning Tatariston donlanib, yashi bizning Tatariston yemlanib, yashi bizning Tatariston yemlanib, Tatariston tug'an yerim, onda o'sha baxit guli, Tatariston do'stlik ili, to'lib og'a idili, to'lib oqqan idilga teng, do'stlar uchun har vaqt keng, Tatar xalq ko'ngli, jırşı xalq ko'ngli. Xayrli ish hurmatli tomoshalar, xayrli ish muhtaram rayondoshlar, Xudoy bersa beraykan shekarinda bolunda deb, tishda shunday yamsiz kun kuzga o'shanimi, ha bizning shu muhabbat madaniyat yurtimizning iskitkich zalında bayram. Albatta endi bu bayramni eshituvchilar Ramil Sarg'ish aytib ketdi. Qozonga borishlar, ki qozlari gibi Ko'kmarada to'xtalish yasagan ko'rshi izandosh do'stlarimiz, millatdoshlarimiz Vyatka Nuqrat alandan
Tatar halk ismin yurtuşu jir ansambli Quyoshlilar. Rahmat sizga. Yamagat mana o'ylab qaranglar. Oruz yerligi Kirov ülkesi anindi iskitmali bizning milliy Tatar jir ansamblimiz ishlab keladi. Bek zo'r rahmat, hurmatli millatdoshlar, hurmatli pulankalar, hurmatli Raysa xonim shunday ansambl uchun eng muhimi Ramazonlik ishtiroqchilari yigitlar ansambldaymi? Yigitlari shu xatli ko'p. Hali bizning 18 mingni ko'p mardan izlasanda shuni xatli yigit topilmay ansamblga chiqardi. Tag'in shunisi qiziq 30 yoshlik yigitlarni büyüşe qizlarimi? Anladımı bilmiyorum. Onu chiqarib bo'lmaydi, nima? O'ylab qara, mana bu qizlar kim 83 yosh beraymi? Allah bilsa 100'te degin. 100'te degin, alo shu yermak kiyine şabata büyülerin büyüşe. Rahmat sizga. Hurmatli millatdoshlar, shundan da bek rahmat. Bizga to'xtalishimizga, hali bunday do'stlik ko'pirlari bilan bunday do'stlarcha o'rtak konsertlar uyushtirgan yo'q edi. Millat jiplari, do'stlik jiplari uzilmasin. Xayrli safarlar sizga. Allah bilsa Pulemkada bir to'xtadingiz, Oshada to'xtatsangiz, tilashlarga kelsa, bugun borib yetarsiz ekansiz qozonlar. Bayramlarga safarlaringiz ko'ngilli bo'lsin, eson sog'aylanib qaytasiz. Tag'in shulay motor etib, shu zallarda ishtirokchi nasib bo'lsin. Endi konsert motor bo'ldi. Shulay mana o'ylamaganda shunday hali bo'lmalarda o'tirib ishlab, nindi motor konsert qaradik. Eng muhimi o'rinlar bilan problema yo'q, biletlar bilan ham boshqa shunisi ko'ngilli. Ramiz Aliyev endi bu konsertni uyushtirdi, shulay buni Richard Bitning Ramiz Aliyev olib borishib, u uyushtirdi. Bugun bizning edi menga qortaymas shu rayonimizdan tugul, respublikamizning, millatimizning milliy xazinasi bo'lgan Ilgiz Zaripov yetakchiligidagi garmonchilar ansambliga rahmat aytasim keladi. Shu sahnada chiqishdan umrin shu sahnaga boshlagan Abdurahmon abiga rahmat aytasim keladi, biz rahmat. Shu madaniyat yurtida ishlovchi bizning birsidan birsi eski talantli ijrochilarimizga aytasim keladi. Ham endi ixtibor etgansizlar, ko'plaringiz ko'rganingiz bo'lgandir. Bizning madaniyatda nindi talantli bolalar buyuk ham ularning yetakchilari, Idil Biyan ansamblining yetakchilari Linar ham Timur Şaripovlarga rahmat aytasiz keladi. Ular ansamblga bolalarga, ul bolalarning aytganlarni aytib ularga rahmat aytasiz keladi. Konsertimizni shulay olib bordi, uyushtirdi. Bizga bizning bir yerda olgan ikki operatorimiz bor, ul da bu stadionlar bilan robot ularga rahmat. Qobatlab Ramiz sizga rahmat. Rima Igorimiz sizga rahmat. Konsertni turg'a ilimtega olib boruvchi shulay Kirovlarning yoqdoshlari bizning İlyas İslamov degan jirchimiz bor, ul translyatsiya Cemaat, hizmetdaşlar, ko'rishchilar, rayondoshlar bizning chaqiriqni qabul etib, zalga kelgani uchun rahmat. Qamar ikki kelmay, sirlab yashayib, dunyo keng bit, dunyo motor bit, dunyo keng deb sizga rahmat aytib, konsertni tamomlaymiz. Rahmat sizga. Halkım için, tuğan şirin için ko'ngilda duarlar var. Biz uchrashurmiz hali. İmingine olsun dünyalar. Sağ olunuz dostlar, sağ olunuz. Şarşığa nasip olsun tağıl da imingine olsun dünyalar. Quyosh Tatar Xalq jir ansambli. Nuqrat olanı. Stop. Kaç. Tatarstanım, yıraklarga gitedir donan. Tatarstanım, yıraklarga gitedir donan. Tatarstanım.
Hayırlı, oңышлы yol, кыяш. Шатлыклы тормыш.